Türkiye башкаласы Анкарада 13 сәгать. Исәмсез мөхтәрәм таңшар. Бүген 2025 елның 8 август җомга көн. Сез турыдан-туры эфирдә Төркия авазы радиосының татар телендәге тапшырын тыңлыйсыз. Безнең программа 16 метрлык кыска дулкынның 17615 кГц эшлегеннән 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Түрксат 3А һәм Түрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр w.trt.dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңна кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналыннан тапшыла. Тапшыбызның бүгенге чаралышында соңгы хәбәрләрдән соң Төркиянең географик төркелгән эшләмәләре программасы белән кызыклы темалар язмасын тәкъдим итәрбез. Türkiye avazı дулкыннарында соңгы хәбәрләр. Türkiye Cumhuriyeti илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган шәһид һәм гази ветеран гаиләләренә мөрәҗәгать итеп язган хатында террорсыз Türkiye барышының бернинди өлешендә дә сатулашуга, сөйләшүгә, компромисска, яшерен һәм җирәнгеч омтылышларга урын бирелмәвен моннан соң да бирелмәячәген белдерде. Эрдоган ил җирләренең һәр карашының шәһид һәм газиләрнең каннары белән сугарылуына басым ясап, Төркиянең бүген ия булган тынычлык, иманлык һәм горурлык өчен беренче чиратта аларның фидакарлыгына бурычлы булуын һәм бу мирасны саклап калуның дәүләтнең иң мөһим вазифасы булуын билгеләп узды. Эрдоган хатында шуңа ышануыгызны сездән сорыйм һәм ялварам. Бу барышның бернинди өлешендә дә сатулашуга, сөйләшүгә, ташлама ясауга, компромисска, яшерен һәм җирәнгеч омтылышларга урын бирелмәде, моннан соң да бирелмәячәк. Шәһидләребезнең изге рухларын җәберләячәк. Шәһид гаиләләребезне һәм газиләребезне рәнҗетәчәк. Бернинди адым ясалмады һәм ясалмаячак дип әйтте. Эрдоган террорсыз Төркия һәм төбәк максатларына ирешкән чакта Төркия өчен яңа сәхифә ачылачагын белдереп, 1000 еллык кардәшлегебез бөтенләй яңа дәрәҗәгә җитәчәк. Безнең арада шәшелгән низак орлыклары мәңгегә юк ителәчәк дип басым ясады. Эрдоган моннан тыш бөтен ватандашларга җибәрелгән террорсыз Төркия максатлары белән бәйле хатында Милләтнең һәрбер кешесенең җаваплылыгын үз җилкәсенә күтәрүнең аң белеме белән зур һәм көчле Төркия өчен тырышып эшләргә дәвам итүләрен искәртеп узды. Соңгы 23 елда кертелгән инвестицияләр, тормышка ашырылган проектлар, реформалар, хезмәтләр һәм тәртипкә салулар белән Төркиянең һәм төбәгендә һәм дә дөньяда хөрмәтле урынга күтәрелүен белдерүче Эрдоган юлларына куелган барлык киртәләргә карамастан милләт белән кулга-кул тотынышып, демократияны ныгытуларын, хукукка һәм иреккә юл ачуларын, преторианизм үзәкләрен бетерүләрен һәм милли ихтиярның илнең бөтен уйышмаларында өстенлекле ителүен әйтте. Һәртөрле террорчылыкка каршы ташламасыз көрәш алып барганда 86 миллион ватандашлың тынычлык, хозур һәм кардәшлек ичендә яшәү өчен кирәкле бөтен адымнарның ясалуын җиткерүче Эрдоган, без илебезне ярты гасыр дәвамында максатларны читкә алып киткән канлы чылбырны милләтебез белән бергә үзүдә тәвәккәл диеп, Аллаһ ризалыгы белән ниһаять террорчылыктан арындырылган Төркия һәм төбәк максатына ирешәчәкләрен белдерде. Төркия Җумһурияте тышкы эшләр министры Төркия белән Сурия арасындагы хезмәттәшлекне үстерүне максат итүче югары дәрәҗәле сәфәр белән Сурия башкаласына китте. Министр Фидан пәнҗшәмбе көнге сәфәрендә Сурия илбашы Әхмәд Шара, тышкы эшләр министры Әсәд Хәсән Шәйбани һәм башка югары дәрәҗәле рәсми затлар белән күреште. Әлеге сәфәр Әсәд режимы төшкәннән һәм Суриядә яңа сәяси чор башланганнан 8 айдан соң Анкара белән Димәшк җитәкчелекләре арасындагы мөнәсәбәтләрнең артуында бурылыш ноктасы буларак бәйләнә. Дипломатик чыганакларга күрә сөйләшүләрдә
Соңгы айларда ике яклы мөнәсәбәтләрдә тәэмин ителгән алгарышны күздән кечерү һәм куркынычсызлык, кабат төзекләндерү һәм региональ тотрыклылык кебек төрле өлкәләрдә хезмәттәшлек өчен яңа юллар эзләнәчәк. Көн тәртибе маddәләреннән берсе Төркия техник һәм логистик ярдәм сүзен биргән Суриянең кабат төзекләндерелүе һәм икътисадын туплауы. Тарафлар шулай ук Төркия Суриянең төньяк көнчыгышындагы эшчәнлекләре аркасында милли иминлегенә янау буларак күргән ДИАШ һәм ПКК-ЕПГ террор оешмаларына каршы көрәш хезмәттәшлеген дә бәяли. Ике тараф та Сурия һәм төбәк өчен тотрыксызлык урнаштыручы көч буларак күргән Израильнең хәрби операцияләре һәм сүзләре каралачак сөйләшүләрдә региональ динамикаларда кузгатылачак. Дипломатик чыганаклар хәзерге чорның Төркия һәм Суриянең уртак мәнфәгатьләрен хуплау тырышлыкларын үстерү җәһәтеннән форсат булуына сузылды. Рәсми бирзат Төркиянең өстенлеге бу форсаттан Суриянең тупарлануына ярдәм күрсәтәчәк һәм ике яклы хезмәттәшлекнән ныгытачак рәвештә файдаланды, дип әйтте. Төркия авазы долкыннарында соңгы хәбәрләр тыңлыйсыз. Израиль иминлек кабинеты баш министр Беньямин Нетаньяхуның Газа шәһәрен яңадан басып алуына күздә тоткан бәхәсле планын раслады. Атна кичен башланган кабинет җыелышыннан соң карар җомга иртәсендә игълан ителде. Бу карар Нетаньяхуның 75% хәзерге вакытта Израиль оккупациясе астында булган бөтен төбәкнең Израиль армиясе тарафыннан яңадан яулап алынуына караган планын тәкъдим итүеннән соң кабул ителде. Шул вакытта Израильнең дүрт бер ягында меңләгән кеше Нетаньяхуның Газаны кабат яулап алу планына ачуларын җиткерү, протестларын җиткерү һәм әле дә тотып булган Израиль әсирләренең азат ителүе өчен Фәлестин төркемнәре белән килешү төзелүен таләп итү өчен урамнарга чыкты. Көнбатыш Кудүстә әсирләрнең гаиләләре, якыннары, туганнары хөкүмәт бинасы алдында җыелышып, тотыкларның фото сурәтләрен күтәрде. Тель-Авивта исә халык Нетаньяхуның Ликуд партиясе офислары янында җыелды һәм Хамас белән килешү төзелүен теләде. Ризасызлык урам җыеннары Хайфа һәм Негевкә дә җәелде. Протестчыларның чыгары исә бер үк иде: аларны өйгә кайтарыйк. Америка Кушма Штаты башы Дональд Трамп Русия Украина сугышында утны туктату булачакмы юкмы икәнлегенең тулысынча Владимир Путинга бәйле булуын әйтте. Ак йорты журналистлар белән сөйләшүче Трамп карарның Путинга бәйле булуын һәм моннан бик күңелсезләнүен белдерде. Үзе Путин белән күрешкәнче Путин белән Украина лидеры Владимир Зеленскийның очрашуы кирәкмиме дигән сорауга исә Трамп юк дип җавап бирде. Берләшкән Гарәп Әмирлекләре Судан армиясе юнәлткән гаепләүләргә кискен реакция күрсәтте. Бер көнлек Судан дәүләт телевидениесе һава көчләренең Дарфурдагы Ниала аэропортында Берләшкән Гарәп Әмирлекләренә бәйле бурычкычны юкка чыгаруын һәм кораллы оператив ярдәм көчләренең контролендәге төбәктә ким дигәндә 40 колумбиялы яллы гаскәрин үтерүен алга сөргән иде. Фәкать Берләшкән Гарәп Әмирлекләре тышкы эшләр министрлыгы шушы раслауларның нигезсез булуын һәм PR эшчәнлеге дип бәяләде. Суданны ватандашлар сугышын узайтудагы үз роленнан игътибарны читкә юнәлтергә тырышуда гаепләде. Һиндстанның төньяк көнчыгышындагы Бангладеш шигендә урнашкан Ассам вилаятында баш министр хөкүмәтенең җирле халыкка корал рөхсәтен бирә башлачагын белдерде. Бу белдерү вилаяттагы мусульманнар арасында борчулы тудырды. Вилаятның Һинд милләтчесе хөкүмәтенең лидеры Химанта Бисва Сарма Ассамча сөйләшүче җәмгыятьләрнең Бангладеш тарафыннан һәм хәтта үз авылларында һөҗүм куркынычы астында булуын алга сөрде. Ассам элек этник, лингвистик һәм дини киеренкелекләр, каршылыклар белән канлы бәрелештәр булган вилаят. Һиндстанның каты корал кануннары исәпкә алынганда, тәнкыйтьчеләр бу яңа планның иминлек белән түгел, сәяси шау белән бәйле булуы фикерен яклый.
Muhtaram tыңлаучылар, Türkiye Ovazı dolkunlarında so'nggi xabarlar tingladingiz. Argentina 2022 FIFA Dünya Kubogı чемпионы һәм бу ил Лионель Месси белән Диего Марадона кебек футбол легендаларының туган җире. Футболдагы уңышлар гадәттә танылган стадионнар һәм дөнья күләм мәшһүр тренерлар белән бәйле кебек күренсә дә, Буэнос-Айресның ярлы мәхәлләләре бөтенләй башка хикәяне аңлата. Бүгенге тапшыру Агустин Гулман тарафыннан язылган һәм беренче тапкыр 2025 елның 9 июлендә дөнья күргән Villas Unidas Аргентинаның ярлылар яшәгән бистәләрендә кыйммәтләрне яңадан торгызучы хатын-кыз футбол клубы исемле язмасына нигезләнеп әзерләнде. Диего Марадонаның озак еллар физик әзерлек тренеры булган Фернандо Сигнорини 20 елдан артык Аргентинаның эскеремле мәхәлләләрен вәкиллек иткән футбол клубы булдырырга хыялланды. Аргентина, Марадона, Карлос Тевес һәм Серхио Агуэро кебек дөнья күләм танылган футболчылар чыккан ил. Ләкин зур уңышларга карамастан, аларның җәмгыятьләре бу уңышлардан бик сирәк файда күрде. Шулай итеп 2018 елда Сигнорини берләшкән ярлы мәхәлләләр мәгънәсенә туры килгән Villas Unidas дип аталган клубка нигез салды. Максат спортны зәгыйфь җәмгыятьләргә кертү һәм аны социаль үзгәреш чарасы итеп куллану иде. Оешканнан соң 7 ел үткәч, алар җирле профессионал чемпионатта катнашу дәрәҗәсенә иреште. Ләкин бу көрәш әле тәмамланмаган иде. Клубның үз милке юк, чыганаклары бик шикләнгән һәм уенчылар футбол белән генә тормыш алып бара алмый иде. Сигнорини өчен бу клуб яшьләргә җәмгыятькә интеграцияләнү һәм үсеш өчен кирәкле белем чараларын тәкъдим итә торган платформа булырга тиеш иде. Ул 1978 елда Аргентинаны беренче тапкыр дөнья кубогы җиңүенә китергән тренер Сесар Луис Миноттины да кертеп, күренекле шәхесләрне һәм иҗтимагый оешмаларны тәҗрибә уртаклашу өчен Villas Unidas тренировкаларына чакырды. Клуб 2018 елда оешканнан соң хатын-кызлар футболы категориясында катнашырга карар бирде һәм соңрак яшьләр футболы бүлеген ачты. Бер елдан соң клуб Аргентина футбол федерациясының игътибарын җәлеп итте һәм аларны хатын-кызлар футболының 3нче лигасы булган Премьер Цга чакырды. Шул вакыттан бирле алар бу лигада уйный. Бу Сигнорини өчен мөһим адым иде, чөнки бу танылу яңа мөмкинлекләр тудыра ала. Димәк, уенчылар рәсми статуска һәм икътисади хокукларга ирешә алалар. Серхио үзенең федерация хокукларын булмаган клубларда акчаларының кая китүе турында һәрвакыт кызыксынуын аңлата. Me preguntaba a dónde van a parar todo lo que producen los jugadores de fútbol que salen. Ул бу акчаның мәхәлләләргә кире кайтмавын һәм шуңа күрә хәзер бу керемнәрне кире кайтару фикере барлыкка килүен дә белдерә. Тарихи буларак ирләр өстенлек биргән спорт өлкәсендә хатын-кыз футболчылар табу җиңел булмый. Villas Unidaска нигез салучылардан һәм клубның хәзерге җитәкчесе Вальтер Гомес хатын-кызларны профессионал спортчы була алуларына ышандыруларын әйтә. Entonces decidimos salir a buscar los otros a los barrios. Ул хатын-кызларны бигрәк тә әскеремле төбәкләрдә эзләүләре турында сөйләде. Аның әйтүенчә, кызлар өчен бу бик авыр, чөнки күбесе эшләргә мәҗбүр. Кайберләренең балалары бар һәм шул сәбәпле тренировкаларга килә алмыйлар. Хәзерге вакытта клубта 28 профессионал хатын-кыз футболчы бар. Моннан тыш яшьләр бүлекләрендә тагын 90 малай һәм кыз бала бар. Клуб футбол белән генә шикләнми, Гомес өчен спорттан тыш социаль ярдәм дә бик мөһим. Клуб сәламәтлек саклау хезмәтләренә ирешү, эш табу, мәктәпне тәмамларга булышу һәм матди яктан зәгыйфь төркемнәргә субсидиялар алу мөмкинлеген тәкъдим итә. Футбол чарагына чын максат үзгәреш иде. Гомес зурра клублар ия булган, ләкин үзләре ия булмаган чыганаклар булуын әйтә. Алар спортчыларны яхшы кеше булу, белем алу, тырышу, эшләү, өйрәнүдән баш тартмау кирәклеге турында өйрәтә.
Клуб уенчыларынан берсе Карло Зарат. Оның кичкенәдән футболга тирән мәхәббәте бар иде, ләкин аның бер кайчанда профессионал уйнарга мөмкинлеге булмаган. Бер көн дусты аңа Виллас Унидоска барырга тәкъдим итә һәм шулай итеп барысы да үзгәрә. 2024 елда ул рәсми матчларда уйный башлый һәм хәзер ул 38 яшендә, команданың капитаны. Аргентинада хатын-кыз футболы шактый алга китте, ләкин әле үтәсе юл бик озын. Лига рәсми рәвештә 2019 елда профессионал булды. Аргентина футбол федерациясе 1991 елдан бирле рәсми чемпионатлар уздырса да, хатын-кыз футболчылар дистә еллар буе тискәре карашка һәм хезмәт хакы аермасына дучар калды. Todavía la brecha es grande, es enorme. Гомес хезмәт хакының бик түбән булуы һәм күп клубның профессионал стандартларга туры килмәве сәбәпле хатын-кызларның футболдан акча эшли алмавына зарлана. Элекке уенчы хәзерге көндә Аргентинаның танылган футболчыларының күбесенең эшче катламыннан булуын әйтеп, Виллас Унидос кебек проектлар бу җәмгыятьләргә хокуклары һәм мөмкинлекләрен кире кайтару өчен кирәк дип саный. Җәмгыятькә көч өстәве һәм файда китерүе турында ишарәтләр булса да, клублар һаман да финанс кыенлыклары белән очрашалар. Соңгы елларда Аргентинаны какшаткан икътисади кризис бигрәк тә ярлы мәхәлләләрдә яшәүчеләргә тәэсир итә. Күп уенчылар эшсез кала. Кайберләре хәтта тренировкаларга барыр өчен транспорт чыгымнарын да каплый алмый. Гомес проектны дәвам итү өчен элек дәүләт ярдәменә ышануларын, әмма бүгенге көндә моны дәвам иттерүнең бик авыр булуын әйтә. Рәсми саннарга караганда илдә 6000ннан артык авыр хәлдәге торак пункт бар һәм бу җирләрдә якынча 5 миллион кеше яши. Хатын-кызларга ул айруча нык тәэсир итә. Хатын-кызлар арасында эшсезлек илдәге уртача күрсәткечтән 6,9%-ка югарырак. Проектны йөртү өчен ярдәм күрсәткән нигез салучылар һәм техник төркемнең тырышлыклары бик зур әһәмияткә ия. Алар көндәш кырындагы матчлар өчен автобус арендалау яисә үз мәйданчыгында узган уеннар вакытында иминлек, ашыгыч ярдәм һәм башка төп хезмәтләрне тәэмин итү өчен бар көчләрен куюларын әйтәләр. Барлык авырлыкларга карамастан Виллас Унидос футболның нәрсә була алуын искә төшерә. Бер клуб керемнәрне түгел, ә кешеләрне беренче урынга куйганда спорт мөмкинлек һәм үзгәреш чарасы булып хезмәт итә. Футбол ирләр өстенлек биргән уен төре булса да, хатын-кызларныкы да була ала һәм аларның киләчәген формалаштыруга ярдәм итә ала. Бүгенге тапшыру ТРТ World мәкаләсенә нигезләнеп әзерләнде. Киләсе тапшыруда күрешкәнгә кадәр исән имин булыгыз. Төркиянең географик төркәлгән эшләнмәләре. Мактарам таңышар, Төркия авазы радиосыдагы татар төрендәге тапшылары шушының белән ахырына якынлашты. Безнең программа һәр көн Төркия һәм Казан вакыты белән көндезге сәгать 1дә 16 метрлы кыска толкынның 17615 кГц эшлегеннән Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышны белән 3 тапкыр www.trt-dinna.com интернет адресы аша һәм кесе телефоннарының TRT Dinna тыңла кушымтасыннан Voice of Turkey Вот East радио каналынан тапшыла. Ярты сәгатьлек тапшырыбызның кабатлавын Төркия һәм Казан вакыты белән сәгать кичке 8 артыда 42 дәрәҗә көнчыгыш юнәлешендәге Төрксат 3А һәм Төрксат 4А ярышлары белән 3 тапкыр www.trt-dinna.com интернет сәхифәсе аша Вот Вес радио каналынан тыңлый аласыз.
Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз, эфирдә киләсе очрашуга кадәр.